Чираттагы котлау сәламебездә бердән 2 милләттәшебезне олуг юбилейлары белән котлап китербез. Беренчеләрдән булып Иске Зеленая авылында туып үскән ак яулыклы ханым Кузяева Минзилә Абдулазин кызына бүген 12 октябрь көнне 80 яшь тула. Шул уңайдан кызы Җавахирә, кияве Зягит, аның Ринат тормыш иптәше Алина, аның кчалары Линара, Илнар, Амир, аның Юлия тормыш иптәше Наил, аның кчасы Амина, улар Рамис тормыш иптәше Рима, аныклары Фиргат һәм Диляра, улар Рамазан тормыш иптәше Гөлшат, аның Илнур һәм Рәмзия безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Яратканыбыз безнең, сине чын күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Җаныбызның җылысында, күңелебезнең яктылыгында, телебезнең тәмлелегендә, йөрәгебезнең мәхәббәтле булуында синең дә өлешең бик зур. Иртән күз нурларың белән иркәләп уяттың. Кич бишек җырыңны җырлап йоклаттың син безне. Син сөйләгән әкиятләрне без әле дә яттан беләбез. Изге теләкләр тели-тели мунча керткәннәреңне бүгенгедәй хәтерлибез. Тәмле телле, ата-аналы, алтын канатлы, бай дәүләтле, озын гомерле, бәхетле тәүфыйклы бул дип матур итеп чаба идең безне. Бар да истә. Ә менә бүген сиздермичә әкрен генә 80 яшең килеп җиткән. Без ихластан бу юбилей белән сине котлыйбыз һәм Алладан бары саулыклы, исәнлекле, иманлы гомер сорыйбыз. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып, бик озак туган йортыбызның утларын сүндермичә яшәвеңне телибез. Тәннәрең сызлау газапларны күрмәсен. Җаның тыныч, урының түрдә булсын әниебез. Безгә яшәү өчен көчләр истәп, үзеңнең акыллы киңәшләрең белән ярдәм итеп яшәүләр насыйп булсын. Безгә биргән яхшы тәрбияләрең өчен, йокысыз төннәрең, ару белмәс беләгең, нурлар сибеп торган йөзләрең өчен рәхмәт, әниебез, сөекле әбекәебез. Мең яшә, сөенеп яшә, син безгә бик кирәк. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез, шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйбыз теләкләрнең мизгелләрен. Әни диеп дәше шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең, һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде, әни, бәхилләтеп. Бара үткән 11 октябрь көнне сөекле улым, яраткан тормыш иптәшем, кадерле энебез һәм абыебыз Кузяев Рамис Абдрәшит улы да алтын юбилейын билгеләп үтте. Әлеге матур бәйрәме белән без газиз әнисе Кузяева Минзилә, тормыш иптәше Римма, балалары Фиргат һәм Диляра, апасы Җавахирә, тормыш иптәше Загит, бала оныклары белән, энесе Рамазан, тормыш иптәше Гөлшат, балалары белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен юллыйлар. Без әти-әнинең шатлыгы да, борчулары да, гомерлек бәхетләре дә, кайгылары да булып бергә зур гаиләдә үстек. Рамисыбыз иң нечкә күңелле иде. Шуңа күрә аны барыбыздан нык яратып яшәдек. Ул киң күңелле, кардәшлекне аеруча кадерләп яшәүче инебез. Ул барыбыз турында да онытмый, барыбызга да ярдәм итәргә ашкынып тора. Яраткан тормыш иптәше белән бик матур гомер итеп киләләр. Балалары да аларны сөендереп тора гел. Якыннарыбыз, ихластан сезгә уртак мәхәббәт, тигез гомер телибез. Тормышыгызга бәрәкәт һәм муллык, эшегездә уңышлар телибез. Энебезнең туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа дип төрәбез шуңа матур теләкләр бәйләм. Котлы булсын, матур булсын, энебез туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга нык аваз салган көнең. Гаиләңдә булсын тынычлык, эшләреңдә җиңеллек, вакытларың калсын әле безгә кунак килерлек. Хөрмәтле юбилярлар, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Яшел